Юбилярlar бар бүген, юбилярlar. Флора, Флорида Әгдәмовна һәм башка безнең э, яхшы эшләүчеләр бар. Безнең менә директорыбыз китә, икенче директорны сайладык. Так. Һәм инде безнең Миләүшә Газимова күптән инде безнең яхшы эшли газеталарда, бердәмлектә дә, сайтта да, бөтен җирдә. Һәм безнең Альбина бик актив эшли. Һәм безнең Эльвира Варфоломееваның юбилее. Так, кемне онытмадык. Һәм безнең менә гел чәйләр әзерли, чак-чаклар, ниләр, өчпочмаклар безгә гел алып килә. Ильяс Гомеровичның сеңелесе. Һәм шуларга менә минем майлы картиналар. Акварель бераз кайчандыр ясаган идем, әллә кайчан инде. Менә шуны исемә төште дә, әллә кайчангы акварельләрне әйтәм. Тәбрикләргә кирәк безнең тырыш халыкны. Хатын-кызлар бигрәк тә тырыш эшлиләр. Шулай итеп, менә әйдәгез Флорида, Әйдәгез, Варфоломей юк икән, Альбина, Миләүшә. Һәм инде Данияр, һәм инде Шакуровның сеңелесе урынына бу була инде. Так. Он видео снимает, он видео снимает. Так, тагы кемнәр? Кемгә ничек? Кая, кайсыларны? Тагы Ильяс Федорович, сеңелегез дә алыгыз. Кайсы? Кайсы? Белмисез? Кайсы белмисез, шунысын аласыз. Һәм инде пыяла булгач, саф ипләп кенә ничек булса да алып кайтырсың, монда папкалар бар. Вот. Вот шул, рәхмәт сезгә барыгызга да. Я прям мечтала, чтобы иметь вашу картину. Ярар. Шулай бергәләшеп тырышыйк инде. Рәхмәт, рәхмәт.